Айгөл Әхмәтғалиева. Дауыл. Беренче кисәк. Яңа көн туды. Офык читеннән урман өстеннән бияләй кадәр генә булып күренгән кояш, чыгым микән, юк микән дигәндәй баш калкытып торды да, уялшан кызлар күк елмая дөньяга бакты. Шык тамчысына кыйнган бәпкәүләне бу күрешүне тузан кердән арынып чип-чиста килеш каршылавына сиенеп туймагандай ишетелер-ишетелмәс кенә үз телендә шыңлап куйды. Сыер савырга дип абзарга ашыккан Әлфинәм тәүге кат күргәндәй ишек алдына кыйма башында ялтыраган чиләкләргә, бакча рәшәткәсеннән үрелеп караган карлыган куакларына күз йөгертеп алды. Калада укучы улы бүген кунак кызы белән кайтасын хәбәр иткән иде. Тәне буе рәтләп йокы күрмәгән ана әлегәчә тынгысызлыгын баса алмады. Йөрәге үзенеке кебек түгел, нигәдер чыгымчы аттай дулый, бәргәләнә иде. Күңелендә буран кытыра, давыл уйнаклый диярсең. Ниндидер билгесезлек кырт урынына кимерә бимазалый, тынга бирми. Әлфинә шушы халәтеннән көн буена кытыла алмады. Әле бер, әле икенче эшкә килеп ябышты, берсен ташлады, икенчесен башлады. Фаязын да көндәгечә капка төбенә үк чыгып түгел, тәрәзәдән кул булгап кына затып калды. Төштән соң гына ачык камыр басып куйды, уйлана тыкма чәеп кисте. Пәрәмәчләре белән ыгы-зыгы килеп капка тавышын ишетми калган икән. Кунаклар өйгә кереп Илхамы: "Әнкәй, син идәме? Без кайттык!" дип сузып дәшкәнгә Әлфинәнең йөрәге дәрт итеп китте. Каушавын сиздермәскә тырышып кухнядан йөгереп чыкты, онлы бармакларын озаклап алъяпкыч итәгенә сөртеп маташты. Аннан соң гына улының баһадирдай гәүдәсен кысып алды. Ишек төбендә шерт-шерт сагыш чәйнәп торган кызга күрешер өчен ике кулын сузды. "Әнкәй, әйткән идем, бу Илина." Илхамаларның сүзсез генә күрешүендә ниндидер киеренкелек сизеп, шуны йомшартырга теләгәндәй, йөзен тутырып елмайды. "Мужит, әле киленең дә булып куяр." "Мужит?" Кызның төп түгәрәк йөзендә уймак кебек күренгән матур иреннәре көлемсерәп читкә тартылды. "Балалар, ишек төбендә тормагыз, әйдә үзегезне үзегез карый торыгыз. Улым кунак кызын түр бүлмәгә алып кер, әйбер караларын шунда урнаштырсын. Мин гаеп итмәгез, тиз генә пәрәмәчләремне пешереп бетерим инде. Җитешмәдем бит бөтен эшкә, ике кулым. Атагызны әйтәм, иртә таңнан районга дип чыгып киткән ие, кайтып күзгә күренгәне юк", дия Әлфинә аш бүлмәсенә ашыкты. Ишекне ябуга хәлсезләнеп стенага сөялде. Башыннан яулыгы шуып төште. Кызган майысы аңкыган бүлмәдә булай да тыны кысыла иде. Бу минутта исә бөтенләй сулышсыз калгандай булды. Куна тактасында исә рәт-рәт тезелеп яткан пәрәмәчләр, әйтерсең, тизрәк шуен казанга салуны, авызга капкач иреп китәрлек итеп кенә кызартып алуны көтеп зарыга иде. Кул аягына ташау салганнар диярсең. Әлфинә исә стенага терәлеп торуын белде. Улына ярып кайткан кызның төс кыяфәтен җентекләп күзәтергә өлгермәсә дә, күргән хәтлесе дә киндеккә җитәр-җитмәс сары шелтәр кофта, кояшта янып таралган тыгыз ботларны дөньяга балкыткан ак шорты, борынның уң канатында алка кашыдай җемелдәгән кечкенә таш ана кешенең ушын алды. "Эй Ходаем, эй бер Аллам", дип әллә ничә тапкыр кабатлады Әлфинә, иреннәрен ачар-ачмас пышылдап. Аннан кулындагы яулыгын яңа гына күргәндәй, "Менә исәр, ирәвәләнеп торамласа", дип тиз-тиз баш артыннан чиеп бәйләде дә кәстрүлдән ташып маташкан камырына ябышты. Җитез куллары әле он савытына үрелде, әле камырны әвәләде, әле ак табада суган сарымсак исләре аңкытып утырган итне җәемнәргә салды. Вакыт-вакыт ишек ягына күз ташлады. Менә ул ачылып китәр дә, "Мин дә булышыйммы?" дип елмаеп теге бала "Әйлә, Илина" диде бит әле, исемен әйткәнче телең сынар, билләһи. Илина килеп керер кебек тоелды. Кунаклар кайтып төшкән шәйгә өстәл әзерләп өлгермәвенә ут йота иде. Киленең булып куяр дигән кызны уйлап, бозлы суга төште Әлфинә. Юнләп күрешмәгән, танышмаган килеш тегеләй булай дип әйтергә бик иртә икәнен белсә дә,
Ішінде жиннәре құтырттымы? Ышатмады. Хай, ышатмады бит ана кеше бу тәти курчакны. Киң җилкәле дулкынланып торган кыңгырт чәчле улына, аның арысланына бер дә тиң булырдай түгел кебек бит. Ни исеме, ни җисеме дигәндәй. Ярар, хәерле булсын. Җанын ашаган, йылан ите ашаган. Үз уйлары белән үзе бәхәсләшә Әлфинә әзер пәрәмәчләрне ялт кына майга сала торды. Алар кызарган арада стенадагы түгәрәк көзгегә күз төшереп, онга буялган бит өчен алъяпкыч итәге белән сөртеп алды. Маңгаенда сизелер-сизелмәс күренгән җыерчыкларына сыпырып куйды. Тулы йөзендә шымырт каралыгы белән җимелдәгән күзләреннән әле дә булса яшьлек матурлыгы китмәгән кебек. Алардагы шаялыкны да, усаллыкны да, җылылыкны да еллар шавы алып бетерергә өлгермәгән әле. Ирен читендә нәзек кенә булып шәйләнгән менә бу буразналарны искә санга алмасаң, Әлфинә үзе дә кызлар кебек. Авыл җире дип кул селтәү юк. Шәшен дә буяп, яшәртеп торырга күптән гадәтләнгән инде. Гомер бакый эштән аерылмагач, гәүдәсе килешле генә, таза да ябык та түгел, Аллага шөкер. Бүтән чак булса, илһамы 5 кирип, 5 чыккан булыр иде. Яна пешә пәрәмәчне авыз итеп карар иде. Күр әле, тавышы да, тыны да юк. Әлфинә түзмәде. Газның утын кыса төшеп, зал ягына чыкты. Түр башындагы телевизорны кабызганнар. Әлфинәнең күз карасыдай саклап үстергән Миләүшә гөлләрен идәнгә тезеп, өстәлне уртага чыгарып куйганнар да рәхәтләнеп тамаша карыйлар. Теге курчакны күр әле. Кәнәфидәге илһамның алдына менеп кунаклаган да ялангыч аякларын ялтыратып шырык-шырык килеп утыра. Ана кешенең йөрәген моңарчы бер кайчанда татымаган сәер тойгы телеп үтте. Улым, өстәлгә япмасын җәйдә тәмтемнарны чыгара башла, бер үзем һич җитешмәле түгел, диде ул. Улым, син әйтәм, киленем, син тыңла, дигәнне күздә тотып. Курчак карашын телевизордан алмый гына торып басты. Илһам кузгалып киткәч, бер аягын үзбәк картыдай бекләп, яна кәнәфигә чүмәләште. Ана белән ул өстәлгә бер-бер артлы аш тәлинкәләре чыгарганда да, бәрәңге белән кыздырылган тавыкны матурлап тезгәндә дә, салатын, каймак, катыгын урнаштырганда да, алар ягына борылып күз сирпемәде. Атагызны көтеп торып булмас, төн уртасында кайтамы, аныкы белде юк. Әйдә утырышыгыз, Илина, диде Әлфинә басымны авыз тутырып соңгы ижеккә төшереп. Диванда җайлырак булыр, күчеп утырып әпкәм. Латны. Кыз шул сүзне генә көткәндәй, җәһәт кенә өстәл артына кереп утырды. Илина татарча аңлый, юньләп сөйләшми генә әнкәй, исең китмәсен, диде. Илһам әнисенең аптырабрак калганын сизеп. Әткәң үзебезнең милләттәндер бит. Әлфинә кунак алдында чит-читләре яшел каймалы тәлинкәдән буларын беркеп торган токмачлы аш куйды. Чы? Илинаның нечкә генә калдырылган кашлары дуга ясап күтәрелде. Ул ярдәм сорагандай зәп-зәңгәр күзләрен тутырып Илһамга борылды. Предки ведь твои татары? Ну да. Кыз топтыгы сорар нәрсә дигәндәй иңсәсен сикертеп алды. Кашыкны кулына алып, тәлинкәгә иелгән шәйгә шелтәр кофтасыннан тулы күкрәкләре турсаеп чыкты. Әй бер Аллам, киенгәндә дә, сөенгәндә дә шулай дияргә яраткан Әлфинә иченнән генә әлеге сүзләрне кабатлады. Әле дә ярый, аталары кайтып кермәде. Ашагач халат булса да бирергә кирәк, күрше-күлән килеп керүе дә бар. Барсам бардым, бармасам юк дигәндәй, ашын булгатып утырган Әлфинәнең тамагыннан ризык үтмәде. Улын һәм кунак кызын кыстый-кыстый сүз кушкалап алса да, уйлары үзеннән ерак китә алмады. Күз текәп үстергән улыңа хатынны, туасы ныкларыңа әнине без сайламыйбыз шул. Ниләр кыласың? Югыйсә, калага укырга киткәнче илһамнары бер дә акны карадан айырмый торган бала түгел иде дәсең. Шулай инде. Мәхәббәтең бакага төшсә, су буеннан кайтмассың диләр бит.
Илина булачак кайнананың уй-фикереннән бихәбәр иде. Шәнешкене зәңгәргә буялган озын тырнаклары белән шеметеп кенә тотып, суган кисәкләрен бер читкә аралый-аралый, күзен телевизордан алмый гына оливье салатын чимшенеп утырды. Пәрәмәшеннән җитеш инде, кайнар чагында, дип Әлфинә тәлинкәне кунак алдынарак итә төште. Я мясное не очень люблю. Илина борынын җыерыбрак куйды да диван арасына елышты. Ашамаса безгә күбрәк калар борчылманкәй, диде җыртыллы Илһам. Ул бака боты ашап ирәнгән шул. Не издевайся, бака түгел, а роллы, суши. Табын артында сүзгә сүз ялганмады. Шәйләр ишеп кузгалгач, Әлфинә әрле-бирле йөреп өстәл җыештырды. Илина белән Илһам бер-берсенә сыенып, баягыча тапшыру карадылар. Көлештеләр, әйткәләшеп тә алдылар. Йөрәгенә чыдый алмаган ана кеше аш бүлмәсендә эшен бетергәч, урын-җир әйберләрен күтәреп, тыз-быз килә башлады. Илинага түр бүлмәгә урын җәям, төнгә кияргә күлмәк тә куям, диде ул кемгә дәшкәнен төбәп әйтеп тормастан. Әнкәй, безгә бергә генә җәй, минем бүлмәгә. Әлфинә кулындагы йомшак мендәрне күкрәгенә кысып телсез авазсыз калды. Ай Алла, килешермесең улыкаем? Ана кеше ничарадан бичара булып, улына аптыраулы караш ташлады. Илһам исә әнисенең соравына шаккатмады да, үпкәләмәде дә, ак тешләрен җемелдәтеп көлеп кенә куйды. Без инде 2нче ай бергә яшибез, әнкәй. Заманча әйтсәк, гражданский брак була. Соңрак күз күрер, син әйтмешли, җеннәребез килешсә, туйда ясарбыз. Илина балачага гына әле ул, үссен бераз. Илина Илһамның шаяртуына җилкәсе аша гына борылып карады да, чыннан да нәкъ балаларча тел күрсәтте. Әлфинәнең ни дә булса әйтерлек хәле калмаган иде.